Niga okutuşu buldu iken, medeniyet hizmetkeri bulsa kübrek ulaşlarga erişir idi diler onun turunda. Okutuşunun min türlü meşakkatli bulsa da, ol haman sahnede. Onun kömeli jırlay. Dulbay avulunda ol armiya saflarına uzatmagan. Ol ilendirmegen yigit, ol kiyuge birmeyen kız var miken? Ebit ide biyanay biyata, iki molay da ise, günü tünü işte bulgan yer. Defter tekşirivler, planlar yazıp, mektepte ulğuna uylap çıgara turgan şoralar disinme. Eli biyu deyren etse, jır dayret etse var. Mine bu hanımны uzun sahnege çağırıyıp da, mine şu bütün sorularga cevabını tabiy gali. Kim miken ol? Eyde güzel. Nindillerin dis eybetler Oyga kızlar baksız gelir Dünyalarda yaşım nilime Eminim sizin gibi yaşım ömeriden Sizin gibi yazmışım Gütem Ennürlerden yollayın Şafaklardan güler Yüzü kıyırın yüzü rehattir Yağmurlar giler Kaybetlerken gitmeyizlerim Cırlap kanar dikken yüreğime Yaşar işin citsini güçlerim Eminim sizin gibi yaşar ömürden Sizin gibi yazmışım lan ben Ernülerden şafaklardan Kıyın zirahattır yavrular bilen Eminim sizin gibi yaşar ömürden Sizin gibi yazmışım lan Rahmet izlemenim geleli. İlsebedirtin ve yeri biteli ot kazanmagan diyen konsert bilen min de endi mында bik tulqinlanıp
атказанган шагыйрәләр, шундый бүйек исемнәр алган кешеләр гына бик тулкынланып килдем инде. Атказанган шагыйрә дип әйтә алмыйм. Кичкенәдән үк шундый хисле тормышым, гомерем шигырьләр белән бәйләнеп китә инде хәзер. Шигырьләрне бәйрәмнәр бик күп бит инде. Көн саен бәйрәм, кайда кочаклашу бәйрәме, кайда үбешү бәйрәме, кайда туган көн, туган тумаша күп булгач, бөтенесенә шигырь язам да язам. Шулай итеп үзләренең шагыйрәләре дип кабул итәләр инде. Рәхмәт. Эй уйларым, сәлам юллыйм сиңа. Синдә үскән нәни кызчыгым. Монда минем йөргән сукмакларым, юлга чыккан матур кызчыгым. Монда минем белем алган йортым. Укытучым һәм дә классташым. Инде ничә еллар, күпме еллар белем биргән минем хезмәттәшем. Монда минем тауга тәүге саф мәхәббәт берләнеп чәчәк атмады. Туганым да монда яши минем. Бик киң итеп ача капканы. Гел янәшә барды, мияш, байлар, күпме үттек аның юлларын. Ә чынында мияш кызы бит мин. Тамга сала барбыр бойларым. Сынап кара яулы апалары, Рафаилның ди төпшеге тазарган бит, бераз улыгайган. Үзгәрмәгән булай күпшеме? Тырыш халкым минем, дус һәм тату, икегезгә бергә барыр юл. Сәламәтлек телим, озын гомер, эшләрегез булсын һәр чак уң. Кеше юк, шуңа күрә үземнең шигырьләрем артына да мин СССР дип куям инде. Укыйсыздар, чөнки Газизова фамилиясын Сабировага алгач бик җайлы гына Сабирова Светлана Рафаил кызы булып, шушындый тамга белән язам инде. Нәрсә әйттем? Үземнең мияшемне мин бер чит илләргә дә алыштырмыйм. Мин аны гел горурланып, Татарстанның матур Швейцариясы дип атыйм. Чөнки мияш халкы, мияш кешесе бүтән Россия кешесеннән аерыла. Бу авылдагы бергә бернинди проблема булмады. Уты булды, суы булды, утын булды, урман эчендә, гөмбәсе, җиләге һәр базда. Шулай бит мияшләр. Шушы форсаттан файдаланып, мин үземнең авылдашларыма сәлам юллыйм. Рәхмәт әйтәм. Безнең иң эшчән егетләребез матур-матур йортлар салалар. Безнең авылыбызга иң уңган киленнәр генә яши. Һәм инде алар һәр вакыт кичкенә авылның шушындый зур матур ягы бар. Алар һәр кайда гына барса да бердәм. Менә бу бердәмлек, кеше сөю, кеше ярату минем шушы кичкенә генә йөрәгемә дә кергән. Мин зур Тулбайда яшәсәм дә, мияшләр кебек киң күңелле, һәр кешегә кирип чәй эчәләр, һәр кеше белән кочаклашып, сөйләшеп, туен, туган көнен, бәйрәмен мияшләр кебек гөрләтеп бәйрәм итә алам. Рәхмәт авылдашларыма. Шунда безнең уңган киленнәр, менә әти әйтә инде, мияштә генә шундый уңган киленнәр дип, Фәниләсе, Илсиясе, Ләбидәсе, бөтенесе мин Илсияре мин исемләп әйтә алмыйм, чөнки безгә дачага алган кешеләрдә шундый киң күңелле менә төзеп, гүзәллеккә, матурлыкка, бакча, барыгыз мияшкә күрерсез безнең Татарстанның Швейцариясын. Менә мин уйлап утырдым да, безнең минем төп шагыйрь булып китүемнең дә зур шулдыр, чөнки мияш турында беркем дә шигырь язмаган. Нимәҗән абый бар иде безнең. Ул гел газетага безнең баганада лампочка янмаса да газетага биреп, безнең мияшне гел каратып торды. Шуннан соң мияш турында оныта башладылар. Мин әйтәм, мияш турында матур җырны үзем язырга тиештер дип, бүген менә шушы концерт алдыннан гына кешеләр гимннар җырлый башлагачтан мияш турында бер шигырь яздым. Бәлки композиторлар җыр языр. Сандугач сайрап уята, иртән таң аткан чакта. Синдәй матур җирләр тапмыйм, җырлыйм тик синең хакта. Мияшем, мияшем, наратым, миләшем, тамдырма язмышта күз яшем.
Шатлығым болса да, қойғылар туса да, қойтамын мен сеңа мияшым. Туған негізім шақыра, әнкәм гүлләре күтә. Турғай кебек ішчән халық аулымда ғымыр ите. Олмалары, жиелері, шоу шешекке күмілі. Сағынуға түзә олмым, мияшым дия. Жырлар бұзады. Бейремлер көп дейдім бетінде, біз қазір ұлығайғаш, әнелер дүниядан кеткеш, әнелер бейрем ойлап шығардылар бетінде. Аларны юғалтқаннан соң, әлбәтті жүректер үзгәләнә, һәм әнейім турында бик көп шығырлар ясаным. Мен әнкейлер турында әткей 30 ел яшәгәннән соң өмір үзелде, инстадусларындан оқилардыр әймен. Әнейімнің туған күні бүгін. Қарлар яуа қабір үстіне. Неше яшьтә булсалар да икән, әни кирәк икән кешегә. Киңәш сорап киләм кабереңә. Авыр, мәшәкатьле көннәрдә. Шатлыкларым бик күп, әнием. Сиңа киләм тагын сөйләргә. Тынлык белән сөйләшәм. Дуга кылам изге рухыңа. Канат җәеп саклыйсың бит безне. Син канатлы фәрештәм. Әтиемә рәхчиксез рәхмәтлемен. Әни рухын саклап яши ул. Әни исе килә. Әни төсе. Өебездә әти яши шул. Хәзер инде менә улар көне, ул теге ике малай булгач миңа елга бер 5-6 тапкыр җибәрәләр, улар кырыткыларына. Малайларым инде минем бөтенегез дә беләсез, инде 2 ул үстердем. Тулбай дигән авылда 33 ел яшибез хәзер. Бик матур Баһадирда 2 ул үстереп, инде малайларым нәрсә километрларга йөреп эшлиләр. Уллар көне белән котлыйлар бит. Bir gün güne нәрсә бирәсең? Уллы булган гомер биргән өчен иркәемә рәхмәт әйтәм мин. Уллы гомер, куллы гомер диләр. Улым икәү булгач, 2 кул. Бәхетемне Ходай күпсенмәсен. Өлешемә диде 2 ул. Өчәр канат алар киләчәккә. Кояшлы көз, ап-ак карлы кыш. Үпкәләмим бер дә Ходайыма, бирмәгәнгә миңа матур кыз. Улларым да әти инде хәзер. Өем тулы килен кызларым, балаларга бәхет, тауфигын бир. Җылы булсын көз һәм кышларым. Шунда 3 кыз үскәч, теге авылда үскәчендә үземә тормыш иптәш итеп тә шундай иң озын, иң Баһадирда теге көрәшче, авылдагы бөтен эшне, бөтен техниканы йөртәрдәй егеткә чыктым. Тулбай, ул Тулбай авылында гына булды. Әйдә алкышлагыз әле иркәемендә утыра мине. Һәм инде менә хәзер идәннәр, чәшкеләр юа башламагач, инде улагая башлагачтыр, Ходай миңа матур кызлар бүләк итте. Киленнәрем һәм 3 кызым бер-бер артлы тудылар, оныкларым. Минем кызлар, алтын йолдызларым. Ходай бүләге бит картлыкта. Сау сәламәт булып үсегез сез, таянышым булып язмышка. Әниләре минем өчен якын, яратканга 2 улымны. Ходай шәфкатеннән ташламасын, ярдәм сорап сузсам кулымны. Һәм инде зур куанычыбыз да, теге куаныч сайын мин инде кайгы хәсрәтләр сайын яза торган шигырь язучы. Бәхет өстенә бәхет,
Булып безнең нәсел дәвамчыбыз дибез инде, малайыбыз, онығыбыз туды, аңа әтисе бик матур итеп Ирхан дип исем кушты. Карагызлар, нинди матур исем, әмма ире дә бар, ханы да бар, диван белән гәҗит кенә кирәк, мин әйтәм, улым сиңа дип, гел сөям инде мин аны шапшап. Егет кеше исемендә диләр. Исемендә күрә җисеме. Ирхан дигән атым еракларга илтсен иде улам үзеңне. Егетләргә 70 төрле һөнәр өйрәнсә дә була диләр хак. Ирхан дигән уңган егет бар дип сөйләшенче халык бик озак. Исемнәрен сайлап атаң кушкан. Нәсел дәвамчысы булып кал. Кыю ирдә, хан да булсын балам. Бәхет тиенчегем син Ирхан. Аның бу шигырьләре белән танышып барабыз инде. Аның һәрбер оныгына, һәрбер туган тумашасына, һәрберсенә шигырь язып тора ул. Без аны укып торабыз. Һәм менә мин аның шигырьләрен караганда бер шигыренә топ кылдым. Менә мондый бик матур шигырь. Язмышымның ныклы терәге син, балаларга яшәү үлгесе, җылы кочагыңда эретүчем, мәхәббәтнең яшәү билгесе. Светлана, бу шигырь юллары кемгә багышланды? Менә беләсезме, бик күп шагыйрәләр гомумән кеше ниндидер үткәнен сагынып, кияүгә чыкмаган егетләрен сагынып зарлый, ләкин мин андыйлардан түгел, мин булганын һәм киләчәкне уйлап кына язам. Минем бөтен шигыремнең башында һәм исемендә, һәм җисемендә, һәр сулышында минем гомер тормыш иптәшем, гомер юлдашым, язмышымның терәге булган иркәем дип мин аны сөйкләп әйтәм. Әйткәнемчә, Илгизәргә бары тик Илгизәргә генә багышлана. Һәм инде ул үзенең без аның белән хәзер инде 88 елдан бергә гомер итәбез. Әти-әниләр белән гомер иттек. Әнкәй белән 22 ел, әткәй белән 30 ел яшәдем. Үзе бер тарих бит инде ул китап язырлык. Шулай бит ике ул үстердек. Менә шундый матур Тулбай авылына килеп төштем һәм Тулбайларга бүген кайнар ялкынлы сәлам әйтәм. Тулбайларга бөтен шигырьләремне мин һәр концерт сайын сөйлим. Бүген байлар белән Мияшне баклагач, инде Тулбайларга әзрәк рәхмәтейме? Рәхмәт. Мияш авылы кызы, Тулбай авылы килене Светлана Сабирова. Рәхмәт сезгә. Көз көнендә әнием гомер биргән. Көздә узды минем туйларым. Гомер күзләренә кереп барам. Бер утырып уйладым. 33 ел гомер үтелгән бит. Бу азмы инде әллә күп микән? Сызылып аткан шәфәк нуры кебек гомер китабында бер бит микән? Уйлар салдым. Хәтеремдә һаман килен булып төшкән көннәрем. Төп нигезне таркатмыйча иркәм, гомер сукмакларын сүткәнем. Иңне-иңгә куеп, тырышып тарттык. Тормыш йөген икәү бергәләп, абынмадык. Уттан суга салмай, янды ике йөрәк гөлдөрләп. Ата-ана хакын хакладык без. Баһадирдай ике ул үстердек. Килен төште, оныклар да туды, сөйнешеп гомер кичердек. Энҗе туйда килеп җиткән икән. Әле бик аз димен яшәлгән. Әби бабай булып, гел хөрмәткә язсын иде әле яшәргә. Картлыкта да гел янәшә булып, терәк булып яшик иркәем. Сыклансыннар һәркем, үрнәк алсын. Икәү булык, мин һәм синкәем. Biz инде мин әзрәк кушылып китәм. Мин аның абысына кияүгә чыктым, ул минем энекәшкә кияүгә чыкты. Без шунда Павлат үләккән кеше, белгәнсездер. Шулай итеп без бик күп еллар бергә гомер кичердек. Бер нинди безнең арада ул биялайлар белән минем әткәй белән кибелә яшәде. Мин аның әтисенең сеңлесе, минем биянам була, Müslüme исемле иде инде белмәгән кешеләргә әйтәм, шулай итеп яшәдек. Ләкин без бүгенге көнгә хәтле
bir икмәкне ничәгә 5-кә бүләйектеләр, bir алманы 5-кә шулай итеп без һаман да яшибез. Безнең балалар да бик аралаша. Нинди генә бәйрәмнәр булмасын, без бүтән оныклар, балалар, без үзебез 5 бала үстек, бүтәнебез бергә бер Казанда кайныйбыз. Бер кайчанда бу гаиләгә дә тормышны бозып, бер кайчанда бер сүз дә китермәдек. Һәм бүгенге көнгә хәтле менә шушындай тату гаиләләр булып калдык. Ул безнең килен, минем аңа килен дип әйтәсем килмәенде, Светлана, Свет. Светлана шулай дибез инде. Һәм менә бүгенге бәйрәмгә дә инде аны күрсәтәсе килде. Ул инде җырлый да, бии дә, профессиясы буенча укытучы. Менә бүген әйтәләр икән аңа, төнге бердә әйдә, Казанда берәр нинди конкурска барасыңмы дип, ул чыгып китә. Һәм беренче урын алып кайта. Аның алган урыннары да бик күп, грамоталары да бик күп. Һәр бер эшне җиренә җиткереп, тәмен табып, күңел җылысын биреп эшли торган киленебез, туганыбыз Светлана Сабирова. Мин инде үзем яшь чагымда 50 тулгач ничектер кешеләр карт кебек күренәләр. Сезгә дә шулаймы? Хәзер 70-тә дә, 80-дә дә, 90-да да менә әлеме 80-ләрне үтеп сәхнә төрләрендә йөриләр. Бер дә картаясы килми икән. 50 тулгач инде кешеләргә берни кирәк дип уйладым. Яшьлектәге ялгыш уйларымны яши генә аңладым. Кирәк икән. Машинаның затлырагы, туннарның да машинаның затлырагы, чәчәкләрнең ислерәге, барыр елның тулырагы. 50 тулгач кирәк икән, дус ишләрнең ныграк сыналганы, күрше-күлән, туган тумачаның уттан алып суга салмаганы. 50-дән соң кирәк икән бит ул, парлы терәк булган гаиләм. Тәхет кирәк түгел, бәхет кирәк, бала, онык, кияү килен белән. Иркәеңнең җылы карашыннан һәр көн кояш кебек булсын. Онык балаларның шат авазы белән бүтән дөнья тулсын. Тагын 50 бирсен иде Худам, төзәтергә гаеп хаталарны. Кадерләрен белеп яшәр идем, гомеремне, ата-аналарны. Тагын 50 бирсә икән Худам, төзәтергә гаеп хаталарны, язмышлардан узмыш була алмый, гомеремне кабатлармын. Әлеге җырым сезгә бүләк булсын. Бу мизгелләр барыбызга да саулык, сәламәтлек кенә алып килсен. Оештыручыларга, мине шагыйрь итеп танышырга, барыгызга да рәхмәт. Чәчәк
Yürek şokları bir vakıtına, bir vakıtına. Bizning bulay ko'rishuvlar bir vaqtlar, naqlarga erishuvlar bir vaqtlar. Vaqt o'tib shuni bilib bir vaqtlar, bilib yashang, ko'ngil yashang bir vaqtlar. Xudoylardan yozgan vaqt bir vaqtlar. Xudoylardan yozgan vaqt bir vaqt.